Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатин олғатыба койбір темалар турында қысқаша. Шәһәр мэрі Ноэль Магдиев Яшлык проспектындағы капиталь ремонт эшләрен тизләтергә куштам ни өчен. Шолу үзенекләрен ташламый автогигант олғысызыққа ширатағы шефлық ярдәмен юллады. Йоршолда 280 меңгә якын сайлаучы тавыш бергәне бүген мэриядагы киңәшмә 7-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлау нәтиҗәләреннән башланды. Шул халкы югары активлык күрсәтә, барлыгы сайлаучыларның 70% тавыш бергән. Шулай итеп, Бердәм Россия партиясе өчен 69%, КПРФ өчен 14%, Новые люди партиясе өчен 7%, ЛДПР өчен 4%, Справедливая Россия өчен 3%-ка якын тавыш бирелгән. Сізге тішірем республика парламентына 100 депутат сойлана, 50 партия исемліклері бойынша, һәм 50 бір мандантлы сойлау округлары бойынша. Йоршолы шәһәре бойынша бір мандантлы сойлау округлары бойынша тавыш бирүнең беренчел йомгакларын сіз үз экраннарыгызда күрәсез. Начинается повседневная работа вновь избранных депутатов Государственного Совета Республики Татарстан. Надеемся, что то огромное доверие, которое оказано жителям полумиллионного города, оно будет реализовываться в практических делах. Сайлау процессына барлыгы 1651 кеше һәм 1161 күзәтүче һәм 300-дән артык хокук саклау органнары хезмәткәрләре җәлеп ителде. Аппарат киңәшмәсе вакытында Яшлык проспектына капиталь ремонт ясау темасында игътибарсыз калдырмадылар. Шәһәр мэры Ноэль Магдиев эшләрен тизләтергә кушты. Капиталь төзекләндерү эшләрен кайчан төгәлләргә җыеналар, бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Все работы по благоустройству завершить. Такая погода – это Божий дар для работников дорожной отрасли. Иртәнге киңәшмә вакытында шәһәр мэры Яшлык проспектына капиталь ремонт эшләрен яңгырлы һава торышы башланганчы тизләтүне сорады. Шул ук вакытта шәһәр башлыгы сүзләренчә ашырга кирәк, тик ул сыйфатка зыян китермичә башкарылырга тиеш. Все эти работы связаны с асфальтированием, с бетонными работами. Надо очень активно работать. Времени практически не остается. Я имею в виду, времени не остается для теплой, комфортной погоды, для укладки асфальта. Не уходите в дождливую погоду со всеми этими работами. Ноэль Магдиев сүзләренчә тукталыш павильоннары урнаштыру, шулай ук территорияны яшелләндерү һәм агач утырту белән бәйле эшләрне һава торышы начар булганда да башкарып була. Исегезгә төшерәбез, контрактның гомуми суммасы 680 миллион сум тәшкил итә. Верхний слой уложили на основной части. У нас местный проезд остались. У нас остался монолитный борт установить стороны 25-го комплекса. С благоустройством, с ограждением, в течение месяца закончим все. Когда? В течение месяца закончим. Шулай ук шәһәр мэры башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов автозавод проспектындагы һәм Ярбуе паркындагы эшләргә игътибар итүне сорап мөрәҗәгать итте. Яшлык проспектына килгәндә, киләсе елда Тынычлык проспектыннан Боровецкий күперенә кадәр икенче өлешен ремонтларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолу үзенекләрен ташламый автогигант шефлык итүче хәрби частьләр өчен гуманитар ярдәмнең 5 фурасын җыйган. Бу инде махсус хәрби операция башланганнан бирле 10-нчы йөк партиясе. Чорда КАМАЗ Гавами акционерлык җәмгыяте генераль директоры Сергей Кагогин һәм шәһәр мэры Ноэль Магдиев та катнашты. Бу инде автогигантның 10-нчы гуманитар ярдәмне җибәрүе махсус хәрби операция башланганнан бирле предприятие тарафыннан барлыгы 800 миллион сумлык 1000 тоннадан артык гуманитар ярдәм җибәрелгән. КАМАЗ Гавами акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Сергей Кагогин сүзләренә караганда, хәзерге вакытта алгы сызыкта компаниянең 330-дан артык вәкиле хезмәт итә. Прошел тот период, когда мы посылали тушенку, макароны и сгущенку. Солдат у нас всем обеспечены с точки зрения питания. Мы везем сегодня только то, что им нужно на фронте. Строительные материалы, средства радиоэлектронной борьбы. Вот, все, что можем сделать для того, чтобы у них была возможность сохранить свои жизни при выполнении боевой задачи. Ну и, конечно, в армии основная машина КАМАЗ, запасные части, резина и еще автомобиль
который мы отдаем нашим военным для того, чтобы они могли обеспечивать мобильность своих частей и подразделений. Шулай итеп чираттагы партияга югары йөрүшле җиңел автомобильләр һәм КАМАЗ йөк тагылмасы, йөк машиналары өчен тәгәрмәчләр һәм запас частьләр, маскировка челтәрләре, радиоэлектрон көрәш системалары һәм башка позицияләр кергән. И общаясь в наших войсковых частях, где служат наши камазовцы, челнинцы, могу сказать, что они очень высоко, если не сказать больше, оценивают вашу помощь и поддержку. Йөкнең гомуми авырлыгы 82 тонна тәшкил итә. Лилия Гатина, яңалыклар. Төрле үлчәмдәге һәм уңайлы модельләр арзан бәядән сатыла. Беларусь аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе үз коллекциясын көзге туфли һәм ботинкалар белән тулыландырды. Өстәвенә Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары төрек текстилен дә сатып ала. Сезне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Для больных ног, вот, допустим, это самая очень удобная обувь. И я вот купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое, мне удобно. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеше бар Белоруссиядә җитештерелгән аяк киемнәре. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә көзге коллекция, туфлиләр һәм ботинкалар күп. Верх данной модели сделан по особой технологии софт, что обозначает мягкость. Эти туфли облегают вашу ногу как домашние тапочки и представляют удобство при ходьбе. Имеют лазерную обработку, что придает им мерцающий эффект. Подошва вулканизирована. Такое крепление делает обувь влагоустойчивой, а также легкой и гибкой. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Урын, җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлары барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Белоруссия аяк киемнәре һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 9 по 14 сентября. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.